Selam dostlar. Kişki oşkan нәрсе әзерләргә белмәсәгез, әйдәгез минем белән бергәләп ньокки пешерәбез. Моның өчен тозга ярып бәрәңге пешерергә куярга кирәк. Кабыклы килештә пешерергә була. Пешеп чыккач, бәрәңгене төябез. Шундый измә буламык ясыйбыз. Тузны мин пешкәндә салдым. Аннарысын да өстәргә була. Бәрәңге буламыгы бераз суынгач 2 йомырка сыттым һәм кирәгенчә он салып шундай камыр басабыз. Шундыйрак бик послушный камыр килеп чыга тиеш безнең. Хәзер инде менә шуларны нәмли колбасаларга тәгәрәтәбез һәм иң кызыгы башлана. Хәзер менә шундый зур булмаган кисәкләргә бүлеп чыгабыз. Инде без чәнечке ярдәмендә менә шундый ньоккилар ясыйбыз. Менә бик матур була. Берсе әзер. Әзрәк кенә үсемлек мае салып, тузлы суда, кайнаган суда сикертеп алабыз да, һәм безнең ньоккилар әзер. Карагыз әле матурлыгын. Ой, шундый аппетитный. Тизрәк алып кабасы килә. Шулай итеп салабыз да, өстенә уылган сыр сибеп җибәрәбез һәм бераз гына кичкенә генә кисәк атланмай. Дуслар, бүген булмаса иртәгә пешерерсез. Ашап та күрсәтим. Ашаганын күргәнем бар, бик тәмле була икән, алып йөрсез. Ньокки.